Съезд делегатларын Казанның Совет районында 2 ел элек ачылган шәхси мәктәптә сәламлиләр. Монда 7 телдә белем бирү мөмкинлеге бар. Татар теле дәресләргә атнага 2 тапкыр тәрбия ана телендә алып барыла. Безнең милләтебезгә хас, менә шушы Татарстаныбызда яшәүче башка милләтләргә дә хас булган шушы толерантлык һәм башка төрле кыйммәтләрне күз алдында тотып, инде үзебезнең әхлак кагыйдәләрен. Белем йортын Мәскәүдә яшәүче хәйрияче татар кешесе ачкан. Аның үрнәген Россиянең башка зур шәһәрләрендә дә кабатлаучылар булса, күпме татар баласына ана телендә уку мөмкинлеге булыр иде делегатлар. Бу безнең өчен бик зур проблема. Мин Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, чтобы бу безгә булышты, ачарга мәктәпләрне, бала бакчасыларны. Безгә ялар бик тә кирәк. Мин беренчедән шундый кызыгам, менә мондый мәктәп бездә дә булсын иде. Без инде ничә еллар Түбән Новгородның үзендә дә шулай мәктәп, я булмаса берничә класс ачырга дип еллар дәвамында тырыштык, но безне барып чыкмады. Россиянең күп кенә төбәкләрендә яшәүче татарлар өчен туган телне өйрәнү темасы борчулы мәсьәлә. Чөнки зур шәһәрләрдә татар теле дәресләре гомумән укытылмый. Һәм моның сәбәбе безнең өчен ишек кенә гаҗәп тоелмасын, татар телен камил белгән укытучылар булмауда. Милли кадрлар әзерләү шартларын делегатларга КФУда күрсәттеләр. Монда төрле проектлар бар. Менә Каюм Насыри исемендәге виртуаль институт. Без татар телен өйрәтү, пропагандалау, татар мәдәниятен таныту белән шөгыльләнәбез. Телне өйрәнү өчен тагын бер мөмкинлек ана теле онлайн мәктәбе. 2013 елдан әлеге мәктәп эшләп килә һәм ул телебезне саклауга хезмәт итә. Үзебезгә кайтып, менә тагын бер тапкыр кирип, карап, шушы онлайн форматта ана телен өйрәнеп, бүтән үзебезнең милләттәшләребезгә күрсәтеп, тагын бергә эшләргә ясын дигән теләктә каламын. Регионнар берләшеп үзләреннән берәр генә абитуриент җибәрсәләр дә, һәм ул абитуриент укып бетереп үзләренең регионнарына кайтса, ул менә дигән бер табыш булыр иде. Гаиләдә телне өйрәнү, нәсел шәҗәрәсен барлау, эшмәкәрлекне җәелдерү кебек мәсьәләләр турында курстындагы тематик мәйданчыкларда сүз барды. Делегатларга татар әдипләренең әсәрләре буенча төшерелгән татарча фильмнардан үзекләр дә күрсәттеләр. Биредә шундый бай тәҗрибәле ханымнар җыела. Алар белән сөйләшкәннән соң, аны да бездә дә үткәрергә була бит. Шундый яңа идеялар белән кайтып китәбез без. Матур киемнәр, калфаклар киеп дә бидек, җырладык та кайтып киттек дә, шуның белән тәмамланырга тиеш түгел. Алар анда ниндидер чараларда бу турыда сөйләргә, халыкка җиткерергә. Иртәгә делегатлар Тукай бәйрәмендә катнашачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.